Сөйініш тулы хисләр белән бүгенге иртәбезне каршылыйбыз. Чөнки нәкъ 27 июль көнне әниебез урынына калган Газиз апабыз Әминә Абдулхак кызы Хәсәнова 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ихлас күңелдән бар җылы теләкләребезне дә без племянницасы Лилия, тормыш иптәше Ринат, балалары Адилә, Дамир, Амилә, племянниге Илгиз, тормыш иптәше Гүзәл, балалары Динар һәм Айзилә, племянниге Эмиль, тормыш иптәше Ләйсән, уллары Руслан, аңа әлеге тапшыру аркылы җиткерергә ашыгабыз. Газиз кешебез Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылында якты дөньяга туган. Безнең якыныбыз хакында гел мактап кына телгә алырга була. Керек чагында киңәшен дә бирә ала, юатырга сүзләр дә таба ала ул. Һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, тыйнак, сабыр, тәртипле, бик эшчән дип әйтәсебез килә. Гомере буе безне үз балалары сыман якын күреп яши. Бәйрәмнәр дә, кайгылар да уртак булды безнең. Шелтәсен дә кирәк чакта бирде, мактау сүзләре дә табып дәрт истәде. Рәхмәт, бер нигә карамыйча һәман үз иткәнеңә апа. Барыбызны да бер тигез күреп, дұғаларыңнан қалдырмый яшәгәнең өчен дә без бик рәхмәтле. Кайчан гына барсак та, тәмле ризыкларың белән каршы аласың. Уңган куллы апабыз, син безнең олы үрнәгебез, өлгебез безнең. Алдагы тормышың кайгы хәсрәтсез итсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Якыннарыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Кадерлебез, сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, Кыяштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Синдәй кешеләр бик аз очрый торганнардыр. Бел, без синең хакта бер кайчан онытмыйбыз. Киресенчә, гел сагынып, горурланып яшибез. Якыныбыз, безнең теләк саулык сезгә, артык берни кирәкми. Таза саулык, иң зур байлык, барысына эләкми. Шушы килеш булып озак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөрешеп, эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Шын күңелдән туган булып яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синнән һәрчак тырышабыз яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң өй яктыра, үпкәләсәң онтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын кадерлебез, түгәрәк туган көнең. Тынычлыкта, иминлектә, уссын алда бар төнең. Хөрмәтле Әминә Абдулхаковна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Сүзләр күбәйде, апама барам әле. Бу дөнья мәшәкатеннән башымнан ашкан мәлле. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне. Әйтеп бетерерлек түгел, апа ярдәмләреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне. Бетерерлек түгел, апа ярдәмләреңне. Кайын җиләген киптерсәң, шәйгә тәмле кышларың. Апамның куллары алтын, бигрәк тәмле ашларың. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне. Әйтеп бетерерлек түгел, апа ярдәмләреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне. Әйтеп бетерерлек түгел, апа ярдәмләреңне.
күлдә. Яшьлек сине һич җибәрми, матур бу шулай гөлдә. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне.